Аның кісері һәр вақыт бар енді мұнда айрықша бар, чөнки бірінші тапкыр эшләү, бу труппа белән, бу артистлар белән беренче тапкыр эшләү һәм бик кыска вакыт эчендә шулай ук таныш түгел материал һәр вакыттагычадыр инде ул. Һәм тамашачы бүтән миңа калса, һәр шәһәрдә аерым тамашачы. Казаннарны бераз сиземләсәк, монда ничек икән белмим, әйтә алмыйм берничек тә. Менә бүген күренә инде алтысы. Мына сезгә минем Кулым, сезнең хатыныгыз булырга мин вәгъдә бирәм. Әфәрин! Рәхмәт. Сеньор Бригет. Сеньорлар, нинди güzel мәҗлес. Сен кем, дускай, ана Шакира? Bu güzel сеньор кем ул? Бу минем кызым. Тәбрик итәм. Һәм өстәвенә ярашылган кыз. Котлыйм сезне. Сез үзегез кем буласыз? Мин аның хезмәтчесе булам. Хезмәтегез белән котлыйм сезне. Кеше телләрне үзе калдырып торган син. Яу бер кеше өчен бик күп ул. Әңгәмәгезне дәвам итик. Каралы күгәрсенкәем. Теге үлеп тирелгән мәетне менә монда. Бирегә чакыралы. Сез минеке булып калачаксыз. Сеньорлар, без хәзер Хатларыгызда күрсәткән нәзакәткә мин бик нык соклана иде. Ләкин минем үземә булган мөгамәлегезгә ул һич тә туры килми. Мин сезгә үземнең үтенечемне җиткерергә хезмәтчемне җибәрдем, ә сез ярты. Ләкин без сезнең турында начар хәбәр алган идек. Әйе, мине сугышкан чагында үтерелгән имеш дип сөйләүчеләр булган. Ләкин Аллага шөкер, мин яраланган гына идем.